Mindan siyah selam tapşırığı qabat sizning bilan ko'rishishga bek shart. Men G'aliya Gemadinova sizni salamlab bugungi tapshirig'imizni boshlayman. Elektron pochtamizda 2 xat. İkisi de onun Irak Moskva өлкәсе Meshcherin shaharına osha. Chunki bugun Eski Kulatka rayonining Yangi Zimnitsa avlunda tug'ib o'sgan. Hozirgi vaqtda tug'an yiqdan Iroqda yashovchi Roshan Tevfikovich Saidov o'zining motor 55 yoshlik yubileyli tug'an günün qarşılay. Qadrli Roshan abi, bu qutlaular sizga tug'an yog'ingizdan yoz eslari olib borib, nozlarlar deb umidlanamiz. Birinchi qutlov haqni biz O'rta Terishka ovulidan singligiz Rozaliya, turmush iptashi Nail, bolalari Renat ham Raildan oldik. Ularning xatında bunday yo'llar bor. Ey bu g'imir, oqqan suday ko'z ochib yumgancha og'a da keta. Biz da bit Abi senin bilen etiyanida dörtdəv üstük. Balashaqni baxtli edi desək yalğışmam. Tik hazır indi barabızda ulğayıp, üz turmuşı bilen türlü yoqlarda yaşayız. Qızğanış, sirakkina bulsa da tuğan uyimizga qaytabız. Tik onda indi әнинең pişirgen balish isi chiqmay. Әтинең munchasi da dirlab yanmay. Lakin Allohga shukr, g'azinurimiz bizni onda qarshilay. Türlü şaqlar buldu abi. Sen bizden Irak'ta yaşasan da, ko'ngil bilen biz hamon senin yanında. Mine indi senin unutulmaslık g'imir bayramın. Ruxsat et seni qutlarga, neler tilik ekan sena, dunyoң to'li, turmushing liq. Bari sog'liqdan ayırmasın Xuday. Жылы qo'llar tirbetkenler salib bizni bir beshikka. Allah bergen tuğanlıqni yo'g'altmik biz, atmik shitga. Gailada gül şulay örnek әти, alıştırgısız turmuş iptashi, tuğanlarının tayanışı bulup, xatının bilen tigizlikte, balaların ihtiramın tıyıp yaşarga yazsın. G'imирning tağları bik biyik, ür yavli, bari tik tırışkan. Gül şulay yılmayıp ham kilip, yaşasin, dem tabıp turmuştan. Qadrli Roshan Tevfikovich, biz de sizga turmushdan dem tabıp, yılmayıp gülüp yaşavingizni tileymiz. Hem singligiz Rozaliya, turmush iptashi Nail, ullari Renat ham Railning muzikal bilagan qarorga taqdim etamiz. Lakin keyiflerini düşürme, sağışlanma doğan gününde, sağışlanma doğan gününde. Yılların olsa da, ko'ngillerin to'lsa da, şadlıkta o'tsin senin bugungi doğan günün. Yılların olsa da, ko'ngillerin to'lsa da, şadlıkta o'tsin senin bugungi doğan günün. Bu dünyanın madurlığını ko'rsin, yaşau birle bit birgene. Seni hürmet etip bugün bizde, tebrikliymiz doğan gününde, tebrikliymiz doğan gününde. Yılların olsa da, ko'ngillerin to'lsa da, şadlıkta o'tsin senin bugungi doğan günün. Yılların olsa da, ko'ngillerin to'lsa da, şadlıkta o'tsin senin bugungi doğan günün.
Чираттагы кытлау хаты кабат Рошан Тәүфикович сезнең өчен яңгырый. Бу юлы энеләрегез Рәшид, тормыш иптәше Ольга, Газинур сезне ихластан матур 55 яшьлек юбилейгыз белән котларга булдылар. Кадерле, яраткан абыебыз, шат күңелле, изге җанлы кешебез. Чын күңелдән сине юбилейлы туган көнең белән тәбрик итеп, бәхетнең олысын, гомернең озынын, тигезен, сәламәтлекнең ныгын телибез. Бар табигать җылылыкка төренеп, көткән кебек синең туганны. Ләйсән яңгыр сипкән җир йөзенә, язгы нурлар көмгән дөньяны. Көмеш тамчы сафлык сипкән кебек, якты булсын туган көннәрең. Сыерчык бураннары алып килсен, яз көнендә олы бәхетең. Син булдыклы, уңган гына түгел, син якын, яраткан һәм хөрмәтле безнең өчен. Без синең белән бик горурланабыз. Сиңа шушы бәйрәмеңдә бары саулык һәм шиксез гомер телибез. Ям, дәрт, хөрмәт белән һәр вакыт шулай балкып тор. Алдагы гомереңдә дә тормыш иптәшең белән бер-берегезгә терәк, кирәк булып, бер-берегезнең җан, күңел җылысын, балаларыгызның, туганнарыгызның хөрмәтен тоеп үткәрергә насыйп булсын. Барыр юлың озын әле синең, эшләрең дә әле тау хәтле, күңелеңдә күпме теләкләр бар, гомерең озын булсын шул чаклы. Хөрмәтле Рошан Тәүфикович, игътибарлы туган кардәшләрегез тарафыннан сезнең хөрмәткә әзерләнгән җырлы-моңлы бәйрәм иртәсе төгәлләнсә дә, ул әле сезнең күңелегездә озак сакланыр дигән өметтә калабыз. Һәм ихлас йөрәктән сезне юбилей бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Шағымнан яқланып, абыйлы болып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, тоянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әтти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каклап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, тоянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз, таңнар аттырганга кадәр утырып сөйләшерлек. Бик кадерле әниебез, алтын чәчле сеңелебез, гөлләре өебезнең. Гомерләре озын булсын, әти-әниле, абыйлы, бәхетле гаиләбезнең. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, тоянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абый сеңеле булып. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, тоянырлык абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып,
булып, матур бала чагызы. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик, ой сеңеле булып. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик, ой сеңеле булып, ой сеңеле булып. Шуның белән безнең тапшыруыбыз азагына якынлашты. Саубуллашып, киләсе очрашларга кадәр дим. Языгыз, ә без сезнең котлауларны җиткерербез.